الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bugungi darsimizda biz urazani buzuvchi amallar turida сөйләшеп китербез. Chunki namozimizni saqlar uchun, ajr savob olar uchun, Alloh taolo bizdan rizo bo'lsin uchun, Allohga yaqinayır uchun ishlarga kerak. Shu urazani tiyishincha buzmichi tutib chiqarga. Hamma shu urazani buzmay turgan amallar turында инде biz tanışıp китербез. Шушы amallardan saqlanır өчен. Иң беренче, иң куркынычы, гынахлысы һәм зур кафарат каралган, ул да булса нәрсә? Уразаны буза торган җима, якынлык кылу, ягъни җинси мөнәсәбәткә керү. Әгәр дә кеше шушы ураза тоткан вакытта якынлык кылды икән, моның уразасы бузыла, батыл була, юкка чыга инде. Ул фарыз булса да, яки нәфил булса да инде. Бу инде аңларга кирәк, дөрес итеп, кайбер кеше аңлый, Рамазан айы буе якынлык кылырга ярамый дип. Юк, алай түгел, якынлык кылырга ярамый. Илле дә мәгәр кайсы вакыттан шушы иртәнге намаздан алып, сәхәр тамамнан алып, кояш байганча акшамга хәле. Акшамнан соң инде төндә, мәсәлән, иртәнге намазга хәтлек, сәхәр тамам дигән вакытта хәтлек якынлык кылырга рөхсәт ителә. Монда берни тыю да юк. Менә инде көндез, шушы Рамазан айы вакытында кем якынлык кыла, бу бик зур гынах кыла. Чөнки әле уразасын да буза, һәм инде шундый зур гынах та ала. Шуңа күрә моңа бик зур кафарат каралган. Кеше әгәр дә белә торып якынлык кыла икән, моның уразасы бозыла һәм нишләргә тиеш, ничек итеп каза кылырга тиеш? 2 ай рәттән бер үзлексез ураза торырга тиеш. Менә искупление дигәндә, шушы гынахтан арынасы килә икән, шушы кимчелеген сөртәсе килә икән, нишләргә тиеш? 2 ай тоташтан ураза торырга тиеш. Әгәр дә инде авырту сәбәпле туктатса, ул вакытта инде туктап тора да дәвам итеп китә инде. Әгәр дә бер гозерсез инде, туйдым инде дип, уразасын шушы 2 ай кафарат кыла торган, тоташтан тота торган уразасын туктады икән, ул яңадан башларга тиеш. Шушы 2 ай тоташтан тотуны инде. Бу кафарат кылучыларга ала. Моңа инде дәлил булып тора безнең зур гына хадис, без аны кыскача гына алырбыз инде. Муслим җыентында килә торган хадистә теге бер кеше бит Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına kile bit, Resulullah halak buldum deyip, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ni buldu deyip, ul ayta hatının bilen indi yakınlık kıldım deyip. Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ana şuşu günahtan aranır için kefarat, 3 türlü kefarat kuşa. Birincisi, hel tecidu raqaba dey, birer kul var mı senin? Kulunu azat etir için dey. Çünkü kul azat etu, ul big zor ecir savab kalayık. Layta юк ди. Кала хәл тастати сыямы шәһрәин ди. 2 ай рәттән бер туктаусыз, өзлексез ураза тота аласыңмы ди? Юк ди. Алай булгач ди, фәат'им 60 мискин ди. Алай булгач 60 мискинне ашат ди. Менә бу хадистан галимнәр нинди хөкемнәр чыгарды соң? Әгәр дә кеше шушы Рамазан аенда ураза тоткан вакытта якынлык кылды икән, ул инде 3 төрле халаты бар. Ул кылны азат итәлә. Бүгенге көндә кыл юк инде, шуңа күрә бу безгә не актуальны, аның турында сөйләшеп тормыйбыз. Икенчесе 2 ай тоташтан ураза тоту дидек. Әгәр дә ул 2 ай тоташтан ураза тоталмый икән, ялкаулык сәбәпле түгел, нәфеснең эшлисе килмеше түгел, менә гызыры бар. Анда озак ураза тоталмыйм. Авырту сәбәпле ди, мәсәлән, шулаймы? Эше аның гел сәфәрдә ди, гел юлда чыгу ди. Гызыры булса, чынлаптыр гызыр була икән, ул вакытта инде ул 60 мискинне ашата ала. Әгәр дә берни гызыр юк икән, сау сәламәт икән, йөгереп торган энергичный кеше икән ул, аңа ярамый сайларга, 60 мискинне ашатам әле миңа ансың айлар. Юк, син тота аласың 2 ураза, син 2 ай тоташтан инде ураза торырга тиешсең. Менә бу булды беренче уразаны боза торган гамәл. Икенче уразаны боза торган гамәл ул мәни чыгу. Үз ихтыярым белән мәни чыгарасың икән, кычаклау сәбәпле, үбүшү сәбәпле, анда һәм анда нәрсә ул
уйлау сәбәбенә үз ихтыярым белән инде шушы мәни чыгардың икән, бу вакытта син ураза бозыла, сиңа каза кылырга кирәк була инде. Әгәр дә инде шуны нитәргә кирәк, үз теләгең белән чыкмады икән, үз ихтыярың белән, мәсәлән, төшләнүләр була бит инде. Йокыдан уяндың, синең мәни чыккан, ягъни төшләнгәнсең. Бу вакытта ураза бозылмый. Бу вакытта инде уразаны дәвам итәргә кирәк. Һәм бу каза да кылырга кирәкми бу гамәл өчен. Каза кылырга кирәк, әгәр дә син үз ихтыярың белән чыгарсаң гына шушы мәнине. Чөнки шәһвәттән тыелу ул уразаның шарты булып тора. Чөнки бит мәни чыгулар, менә бу төшләнүләр, алар бөтенсе шәһвәттән. Шулай бит, чөнки Аллаһ Субхану тәала да кутси хадистә әйтте бит, Бухарida инде килә. Кеше яда тааму ва шарабуху. Кеше шушы ашавын, эчүен калдыра ди, һәм шәһвәтен калдыра ди, минем өчен ди, ягъни ураза тотканда инде. Булай алганда, әгәр дә мәни чыкмый икән, кочаклау да, үбеп алу да бу рөхсәт ителгән. Әгәр дә мәни чыкмаса, мәни чыкмый икән, ураза бозылмый. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи Бухари һәм Муслим җыентында килә бит, Айша радиллаһу анһадан, әнә Нәби саллаллаху алейһи кана юқаббилу ва хуа саим ва юбаширу ва хуа саим, валакиннаху кана амлакакум лирбихти. Пәйгамбер саллаллаху алейһи шушы ураза тоткан вакытта ди, кочаклый иде, үбеп тала иде, әмма ул үзен тотып кала иде. Ягъни шушы уразасы бозылмый инде. Шуңа күрә, әгәр дә кеше үзен тота ала икән, инде шәһвәткә бирелми икән, ахыр чиктә мәни чыгуга китерми икән, бу вакытта нишләргә? Кочаклап алырга да, үбеп алырга да рөхсәт ителә. Өченче сәбәп, нәрсә уразаны боза? Бу инде уразаның төп нигезе инде ул нәрсә? Ашыйбыз икән, эчәбез икән, белә торып инде, истә тотып. Ашыйбыз икән, эчәбез икән, бу уразабызны боза. Һәм гөнаһлы да булабыз әле. Чөнки Рамазан аенда гозерсез авырту булмыйча, сәфәрдә булмыйча, шушындый сәбәпләр, җитди сәбәп булмыйча, яки картлык сәбәпне ашарга ярамый. Кем бернең ялкаулык белән генә, юк, мин ашамыйча тора алмыйм дип анда, юк, мин теге нәфесем әле аңа яләнмәгән дип шундый инде акланулар гына табып ашый икән, бу гөнаһлы була. Чөнки Рамазан аенда гозерсез ашарга ярамый. Бу зур гөнаһлардан керә. Зур гөнаһлар, кичә гөнаһлар бар бит инде, иң куркынычы зур гөнаһлар. Рамазан аенда бер гозерсез ашау, шушы зур гөнаһлар төркеменә керә. Моның өчен тәүбә кылырга кирәк. Аллаһ Тәаладан гафу сорарга. Һәм бу ашау-эчүдә инде безнең уразаны боза торган төп гамәл. Әгәр дә кеше онытылып ашый икән, бу вакытта проблема юк. Чөнки Бухари Сахих хадистә килә, кемдә онытып ашый икән ди, ул ди уразасын дәвам итсен ди. Чөнки дөреслектә Аллаһ Субхану ва Тәала аны ашартты һәм эчертте ди. Күрә, менә бу хадискә инде таянып без әйтәләбез. Бухари һәм Муслим җыентында килә. Пәйгамбер саллаллаху алейһи мен насия ва хуа саим фаакала ва шариба фалютимма савмаһу фаиннама таъамаһу Аллаһу ва сақаһу. Кемдә ураза тоткан вакытта онытылып ашады, эчте икән ди, ул уразасын дәвам итсен ди. Аның уразасы дөрес ди. Дөреслектә Аллаһ Тәаланы ашатты һәм эчертте ди. Монда сүз бара, уразаны боза белеп ашаса. Аллаһ Субхану тәала Бакара сүрәсенең 187-нче аятында әйтә бит: "Ва кулу вашрабу хатта ятабайяна лакум ал-хайт ал-абьяду мин ал-хайт ал-асвад мин ал-фаҗр, thumma atimu as-siyama ila al-layl." Нәрсәдә ураза төннәрендә ди, таң яктысының ак җебе кара җебеннән аерылып беленә башлаганчы ди, ашагыз һәм эчегез ди. Аннан соң төнгә кадәр ураза тотыгыз ди. Бу безнең дәлил булып тора. Без таң беленә башлаганнан алып, сәхәр тамамнан алып инде, иртәнге намазның кергән вакыты бит инде ул сәхәр тамам, һәм кояш баеганчыга хәтлек, кичкә хәтлек, акшам намазына без ашау-эчүдән тыелырга тиешбез. Һәм шуңа да эчкә кирип китә торган нәрсәләрдән сакланырга кирәк. Безнең ашказаныбыз эчкә бер нәрсә кирде икән, ул уразабызны боза. Әгәр дә белә торып эшләсәк, шуңа күрә менә бигрәк тә тәһарәт алганда безгә борынга каты суырып алу, тамак чайкаулардан сакланырга кирәк.
Bizim бит инде ул сөннәт булып тора, тәһарат алганда булдыра алганча борынга суны эчкә кертү. Бу сөннәт булып тора. Кешебездән килгәнчә күп итеп теге борынның эченә хәтлек су суыру. Истиншак дип аталаймы? Әмма ураза вакытында борынга эчкә үк су кертергә ярамый. Борынны әз генә су алырга кирәк. Моңа дәлил булып тора инде Тирмизи җыентында килгән хәдис инде ул. Башка хәдис җыентыкларында да килә, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә: "Балигъ фил истиншак илля ан такуна саиман", ди. Булдыра алганча ди, шушы борынга суны эчкә кертеп алыгыз ди, илля дә мәгәр уразада булмасаң ди. Шуңа күрә менә бу эчкә борынга су алу белә торып инде, әгәр дә эчкәләгән икән, ул безнең уразабызны бозырга мөмкин. Шуңа күрә сакланырга кирәк. Һәм шуңа да менә тамак чайкаулар, тамак авыртканда да сакланырга кирәк, тамакларны чайкарга. Чөнки тамакны чайкаганда эчкә китергә мөмкин. Менә асылда теш чистарту шулай рөхсәт ителгән. Проблема юк. Мисвак беләнме, теш щеткасы беләнме. Менә әгәр дә без теш пастасы белән чистартабыз икән, сакланырга кирәк эчкә җибәрүдән. Теш пастасы белән дә теш чистартырга ярый, әмма хәерлерәк инде сакланып калырга. Ни өчен? Чөнки гадәттә ул эчкә китә. Кайбер вакыт сизәбез, тешне чистартабыз, эчкә нәрсәдер төшеп эченә алып тора башлый. Әйе, бу ялгыш китсә бузылмый инде. Әмма белә торып эшлибез икән, белә торып тамакны чайкыйбыз икән, белә торып эчкә су алабыз икән, инде тамакны чайкап борынга эчкә китте икән, куркыныч бар. Ураза бозылу һәм каза кылырга туры килергә мөмкин. Шуңа күрә менә монда инде чамалап маташырга кирәк. Шулай белә торып төтен иснәргә, мәсәлән, бер кая төтен нитә дип эчкә каты алу, шулай ук эчкәләгән икән, ураза бозу ихтималы бар. Булай гына җиңелчә генә төтен була икән, ул бозмый, чөнки ул эчкәләкми. Әгәр дә күп төтен була икән, аны сулаудан, эчкә алудан шулай ук сакланырга кирәк. 4нче уколлар, системалар. Әгәр дә уколлар, системалар питательный диген русча әйтсәк, менә көч-куәт бирә торган, анда энергияны арттыра торган, мәсәлән, глюкозалар, витаминный комплекслар була икән, галимнәр моны шулай ук боза дип саныйлар. Әгәр дә инде обезболивающий була икән, теге авыртуны гына баса торган уколлар икән, инде бу рөхсәт ителгән, чөнки бу тәнгә көч-куәт бирми һәм энергия дә бирми. Шуңа күрә менә уколларга килгәндә менә бу мәсьәләләргә инде игътибар итик. Һәм 5нчесе инде, әмма бу хилафи мәсьәлә, Ханафи мазһабында инде бу уразаны бозмый, әмма мазһаблар арасында әзрәк кенә ни бар? Хилаф мәсьәләсе. Ул да булса хиджамы ясату инде. Әйе, безнең Ханафи мазһабында бу бозмый, чөнки Ханафи мазһабы галимнәре Бухарида килгән хадискә таяналар. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям ураза тоткан вакытта хиджамы ясатты дигән инде. Бар кайбер фикерләр, мәсәлән, Муснад Имам Ахмад тында, Абу Дауд җыентында килә торган хадис, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте: "Афтара хаҗим вал маһҗум", ураза хиджамы ясаучы да, ясатучы да уразасын боза дип. Чөнки элекке вакытта бит хиджамы ясаучы аны авызга суырып ала торган булган шушы канун, һәм ул эчкә китү ихтималы да булган. Шул сәбәпле инде икесе дә боза дип әйткән. Әмма бу хилафи мәсьәлә элегелектән килгән. Әгәр дә кеше хиджамы ясатты икән, без аңа син уразаң дөрес түгел дип әйтә алмыйбыз, каза кыл дип тә. Әмма без киңәш бирәбез, әгәр дә ул хиджам ясатмады икән, әйтергә кирәк, хәерлерәк инде авыз ачкач хиджамы ясатсаң әйбәтрәк була дип инде. Ул чөнки бит инде хилафтан да чыгыр өчен һәм хәлне дә ала. Хәл бетеп бит инде кеше яттырга мөмкин, анда кайберсе чыдый алмыйм инде дип ашап та куярга мөмкин инде. Шуңа күрә киңәш бирсәк, авыз ачкыч хиджамы ясатсаң хәерлерәк дип, ул яхшырак инде. Һәм 6нчысы кысак. Әгәр дә без үзебез белә торып, мәсәлән, шавыртып тора ди, шавыртканда бит инде әгәр дә кысып чыгарасын икән, хәл җиңеләеп китә иштә, шулай бит. Һәм кеше белә торып уразада үз кысыгын чакырып кысып чыгара икән, бу уразаны боза. Әгәр дә инде авыртып үзеннән үзе чыкты икән, бу уразаны бозмый. Моңа дәлил булып тора инде
Хаким җыентыгында килә торган һәм башка хәдисләр җыентыгы Руаху Хамса, башка 5 хәдис җыентыгында килә торган хәдис Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, нәрсә диде? Мен зараху аль-куай фалейса алейһи када ва мен истаqa амдан фала яқди ди. Кемдә кысыгы килде икән ди? Әйме, үз ихтыярсыз инде аңа ди каза кыласы юк ди. Ягъни уразасы дөрес була, каза кыласы юк. Әгәр дә инде үзе белә торып чакырды икән, чыгарды икән, бу вакытта инде аңа нишләргә кирәк? Каза кылырга кирәк. Уразасы бозылган була. Һәм җиденче гамәл инде нәрсә уразаны буза? Ул хатын-кызларга кагыла инде. Ул да булса хайыз каны яки нифас каны килү. Әгәр дә хатын-кызда шушы хайд вакыты башлана икән, моның уразасы бузыла. Чөнки ураза тотканда хатын-кыз ул чиста пак булырга тиеш. Әмма бу хайыз каны килү, нифас каны килү шушы чисталык, паклыкны бетерә. Шуңа күрә хайыз каны килгәндә хатын-кызга намаз укырга да ярамый, ураза тотырга да ярамый. Һәм шушы калган көннәрен санап барып, каза кылырга тиешле була инде ул. Мәҗбүри рәвештә инде. Менә бу булды безнең уразаны бозучы гамәлләр. Алла субхана ва тааля инде безне уразабызны камил рәвештә тотып чыгарга ясыны. Аннары әйтергә онытканмын, кайбер бит инде күзгә сала торган дарулар бар, шулай бит колакка сала торган дарулар бар. Аннары инде мазлар тиерү. Булар галимнәр әйтә, эшкә безнең бит нәрсә дидек, эшкә нәрсәләргә ашказаны, ул уразаны боза. Нәрсә керә эшебезгә, ул уразаны боза. Шуны истә калдырган кирәк. Бу күзгә салуларда, колакка салуларда алар эшкә төшми. Алар безнең теге эшкә төшә торган каналлар белән тоташмаган диләр галимнәр. Әмма буран бит инде ул эшкә төшә торган каналлар белән тоташкан, шуңа күрә буранга салдык икән. Каплялар теге була бит әле. Насавый капля да мине буранга сала торган тамчылар. Буран тыгылганда бу шулай ук ураза вакытында тыелган. Чөнки бу эшкә китү ихтималы күп. Менә күзгә салу ул безнең инде ашказаны каналлар белән тоташмаган, шуңа күрә уразабызны бузмый. Күз даруы салу яки колак даруы салу инде. Кайбер галимнәр колакка салуны макрух дип әйтәләр инде, теге хәерлек салмый торган. Әмма мазлар тиру аңа тәнгә ул безнең эшебезгә үтеп керми. Шуңа күрә менә мазлар тиру шулай ук рөхсәт ителгән. Һәм Алла субхана тиши стартуны әйттек инде, тиши стартырга ярый, мисвак белән дә, зубной щетка белән генә дә кыра, паста белән дә рөхсәт итәләр, әгәр дә эшеңә җибәрмәсәң. Эшкә җибәрмәсәң, шулай ук бу рөхсәт ителгән инде. Шулай ук, әгәр дә эшкә керүдән курыкмыйсың икән, мунчага кереп куенып чыгуда, душ күрүдә рөхсәт ителә инде. Әгәр дә эшкә теге су тидерүдән саклансан инде, булар рөхсәт ителгән. Алла субхана ва тааля безгә тәүфыйк, һидаят бирсен. Шушы ураза буза торган гамәлләрне үзебездә булдырмыйча, уразабызны бузмыйча, кимчелекләр уразабызга китермичә, кабул уразалардан тотып, шушы уразаларның әҗерләрен кыямәт көндә күреп, шатланышып, район ишекләреннән керергә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәм шушы Рамазан айында тоткан уразаларыбыз сәбәпле анадан туган бала кебек чистарынып, пакланып чыгарга ясыны. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте: "Мен сама Рамаданын иманан ва ихтисабан, уфира лаху ма тaqaddama min zanbihi" диде. Кемдә кем Рамазан аенда тулы иман белән, Аллаһ Тәгаләгә ышанып, инанып, аннан да ихтисабан әҗр, савап өмет итеп тотсады, Аллаһ Тәгалә шушы тоткан уразаларыбызның өчен әҗр савап бирә дип, шуңа өметләнеп тота икән ди, ихластан шушы белән без санап китә торган гамәлләрне кулланмыйча, бузмыйча, Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын ярлыклаячак ди, гафу итәчәк ди, кичерәчәк ди. Бу кичкенә гөнаһларга кагыла инде. Зур гөнаһлардан да гафу итүне теләсәк, без тәүбәгә килергә тиешбез инде. Һәм Алла субхана тааля безнең барча гөнаһларыбызны гафу итсә, зур гөнаһлар эшләгән булсак, тәүбәләргә киреп, Аллаһ Таалядан гафу сорап инде гөнаһларыбыздан арынып, пакланып, чистарынып, Рамазан аеннан гөнаһларыбыздан арынган халәттә чиста килеш тотып чыгарга насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһadu ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.